Бүген Тинчурин театры шушы бинасы белән хушлаша. Әлеге бина татар театры тарихында әһәмиятле роль уйный. Әлбәттә, алда безне иң моторы көтеп тора. Шулай да инде 37 ел хезмәт иткән театрым 18 яшымда шунда килдем. Бүтән авырлыклар, җиңеллекләр, рәхәтләр, борчулар ничә ел бер кеше гомерендә булып узган. Шуңа күрә моңсу. Сүздә юк, 33 ел монда хезмәт иткәннән соң бер урыннан җыенып икенче җиргә күченү ансат түгел. Күңел тула. Теге мин инде ул дулкынга кермәм дигән идем. Син мине алып кирип киттең. Бу бинага рәхмәт. Алда ниндидер яңалык, яңа талантлы режиссер, заллар зур, мәхәббәт бина, тамашачыбыз безнең спектакльләргә йөрилеп йөрсен дигән теләктә калам. Кичә дә спектакль уйнадык, соңгы спектаклемне уйнадым. Елларлык әйбер тапмыйм, чөнки ник дигәндә безнең рольдә, штурвалда безнең Айдар Җаппаров. Һәм без үзәккә барабыз. Татарстан бер урамына, Татарстанда беренче булыр өчен барабыз. Шундый хыял канатларында барабыз. Без үзебезнең труппа белән, бинабыз белән собулашырга килдек. Күңелдә моңсулык булса да, тик барбер тормыш алга таба бара. Аллага шөкер дияргә кирәк. Әлбәттә, күченеп тулы канлы эш башлагач, репетицияләр, спектакльләрен уйный башлагач, әлбәттә ул ияләшнәчәк. Бүгенге иртәне ниндидер үзенчәлекле дип әйтеп буламы? Театрга бармасам, бу момент сузылыр, и без китмәсбез аннан дигән мысль белән йөрдем иде. Киләсем килмәде театрга, чтобы сузырга моментны, театрда калып моментын. Без тамашачыларыбызны сөендерсәк иде. Алар безне сөендереп торсалар иде. Мин хәзер бары тик шуны гына телим Аллаһ Тәгаләдән. Шуннан да минем өчен бик кадерле, чөнки без монда 5 кеше эшләдек. Әти, Ләйсән, мин, Ринат бу театрда хезмәт итә башлаганыбызга 34 ел ярым булган. Гомумән бөтенебезне бергә санасаң, без 179 ел менә бу театрга биргәнбез икән. 14 көнне без Син бит минем бер генәмне уйнадык. 15 көнне стопкаданы менә Син бит минем бер генәмне уйнаганда, әни безнең менә шушы истән карап утырырга ярата торган иде һәм миңа ничектер, әни шушы бинадан шуннан карап утырган шикелле тоелды. Аякларыбыз дигәндә җиңел булсын, матур спектакльләр чыгарырга ясынлар без Алла теләсә. Без шушы күчеш белән үзебезнең эшебездә булган әйберен әйләндереп карарга тиешбез, наверное. Үзебезнең артистлык сәләтебезгә башка яктан карарга, башка күзлектән карарга, бәлки безгә яңалык ниндидер кирәктер. Иң мөһиме тарих кала шушында. Күргән әйберләр күпме, кичерешләр күпме, һәр артистның үз тарихы, шушлар бөтенесе белән шунда кала. Тинчурин театры өчен яңа тормыш башлана. Иҗат коллективына зур уңышлар телибез.